Татарстан радиосы яңа спектакль әзерләргә кірішті. Радио спектакль үшін нинди әсер алынган, рольләрне кемнәр тавышландыра? Бу сорауларга җавапны Мөршидә Җихан изләде. Әнә шулай студиядә Таллыкүлдә «Былбыл бар» дип аталган Айгөл Әхмәтгалиева әсәренә нигезләнеп әзерләнгән радио спектакль яздырыла. Айгөлнең һәрбер әсәренә алынган сайын аңа йотлыгып укыйсың. Бу әсәргә менә якташым талантлы егетебез Раил Садрийның алынуына сөендем. Һәм инде шушы әсәрдәге төп рольне миңа да биргәч, икеләтә сөендем. Алла бирсә, менә бүген яздырга килдек, җиң сызганып, тырышып эшкә керешәбез. Теләсәң алып барам, алга утырырсың. Китисер. Теге атнадагына басуларга агу сиптеләр. Әлбәттә, радиостудияның сәхнә мөмкинлекләре юк. Әмма артистлар өчен ул иртә түгел, аларның үз алымнары бар. Артист кешегә ни хәтле авыррак, катлаулырак роль бирәләр. Ул шул хәтле бәхетлерәк һәм аның эчендә шундый очкын кабына эшләү дәрте. Очкын кабызып дәртләнеп яздырулары сизелеп тора. Тәҗрибә дә җитәрлек. Өстәвенә Татарстан радиосы тыңлаучыларына радиоспектакльләрне еш тәкъдим итә. 3-нче ел рәттән Татарстан Республикасы рәисе кашындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән 4 яңа радиоспектакльләр әзерләп киләбез. Моңа кадәр без татар классикасына мөрәҗәгать итсәк, ул да булса Галимҗан Ибраһимовның Казак кызы, Вакыйф Нуруллинның Шинельсез солдатлар, яңа заман әдәбияты үрнәкләре Марат Кәбировның Җир турында җыр, Фуат Садриев әсәрләре булса, менә яңа әзерләнеп килә торган радиоспектакль ул язучы, драматург, шагыйрә, киносценарийлар авторы Айгөл Әхмәтгалиеваның Таллыкүлдә «Былбыл бар» әсәре буенча булачак. Радиоспектакль буларак әзерләүче мөхәррир Раил Садри әсәрне беренче тапкыр укып чыккач ошамады. Ничектер күңелем ятып бетмәгән иде ди. Әдәбият галимнәре белән әсәрне кабат анализлагач, фикерен үзгәрткән. Айгөл Әхмәтгалиева иҗтимагый проблемаларны, реалистик проблемаларны алга куйган әсәрләрендә без һәм романтик алымнар, һәм экзистенциаллек, модернистик алымнар, символизм һәм башка алымнарга мөнәсәбәтле табышларны күрәбез. Галимә санап чыккан әдәби терминнар Айгөл Әхмәтгалиева әсәрендә тормыш чынбарлыгын чагылдыру, яшәү фәлсәфәсен эзләү, шул ук вакытта төп геройларны җәмгыятьтән үзгә итеп сурәтләүне берләштерә. Әнә шундый укучы өчен каршылыклы тоелган Наилә образын тавыш аша радио тыңлаучыларга җиткерү зур һөнәри осталык таләп итә. Ул шул хәтле катлаулы образ, тормышның төбенә тәгәрәгән эчкече ханым. Аның бар 16 яшьлек чагыда, аның бар мәхәббәтен югалтканы да, кире мәхәббәтен очратканы да, 41 яшенә хәтле мәхәббәтен көткән вакытыда, акылдан язар чиккә җиткән вакытлары да бик катлаулы. Шуңа күрә һәм инде гомеренең ничек өзелүе дә катлаулы. Бөтенесен әйтеп бетермибез. Тыңлаучыларга әзрәк сердә калсын. Әлеге серне радиоспектакль әзерләүчеләр декабрь урталарына ачарга җыена. Барлыгы 3 серия була. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.